Юмористик хикәя. Радик Фәйзов. Йокы капшыгы. Карт кеше бала белән бер диләр. Хак сүз икән. Сәйет бабай кышны тыныч кына йоклап үткәрде. Ә менә язга кергәч, әллә ни булды бабайга? Көндез кәнсә ягына китеп югала. Кич җиттеме? Ах-вах килә башлый. Әле карчыгыннан билен удыра, әле үзенең тракторчы булган вакытларын искә төшереп мыгырданып ята. Шулай бер көн Сәйет бабай ярып салды. Бүген төнлә басуга барам, карчык. Сөембикә әби бер авык авызын ачып калды. Аннары соң гына телгә килде. Эй, тинтәк, тинтәк. Алай димә, карчык. Сыйфат инспекторы синең хәзер картың. Соң миңа димәгәе, хет әллә кем бул шунда. Ләкин белеп тор. Басуга төнлә ике аягыңнан берсен дә атламыйсың. Әнә, көндез бер әйләнсәң, бек җиткән. Тавык баш, дип кызды бабай. Көндез анда миннән башка да кешеләр җитәрлек. Ә менә төнлә чәчүче егетләргә күз колак булучы юк. Сөембикә әби Сәйет бабайны басуда калып салкын тидерүдән, яисә тракторга тапталудан бик нык курка иде. Шуңа күрә дә сүзендә бик нык торды. Ә инде 30 ел буе тракторда эшләп, инде пенсияга чыккан карт Сәйет бабай, әле колхоз өчен үзенең дә бик файдалы кеше икәнен күрсәтү турында хыяллана иде. Гомер иткән карт белән карчык бик озак кына сүзгә килеп алдылар. Һәм ахырдан карт җиңелде. Ну, бүсә, малайса йокыны, диде ул. Инде тынычланып калган Сөембикә әби күршесе Хуп Җамал янына кереп китте. Аның артыннан капка ябылуга Сәйет бабай чоланга юнәлде. Әби кайтканда Сәйет бабай йоклый иде инде. Ул бик нык үпкәләгән күрәсең. Кичке чәйгә дәшкәч тә җавап бирмәде. Стенага борылган килеш һаман да мыштым гына ятуында булды. Кәләпүшен дә салмаган мәхәббәтсез, диде дә әби картына аркасын терәп йокларга ятты. Әби иртән кәҗәсен көтүгә куды, чәен өлгертте. Ә бабай һаман да ятуында булды. Таш йокы капшыгы билләһи, диде әби. Аннары күңеле йомшарып китеп, карты янына килде дә: Бар инде, бер дә булмаса, бер басудан әйләнеп кайт, диде. Һәм әкрен генә картының кабыргасына төртте. Бик сәер иде бу кабырга. Сөембикә әби ни күрсен, карты өстеннән юрганны тартып алса, анда төрле әйберләр тутырылган. Сәйет бабайның башына кәләпүше кидерелгән зур бер капчык ята иде. Субханалла, машалла, дип кенә әйтергә өлгерде әби.